Илдә өлешчә мобилизация игълан ителүгә зәй халкы да берләште. Берәүләр әйберләтә, икенчеләр акчалата ярдәм итә. Узган шимбәдә катлаулы вәзгыятькә битараф булмыйча, актив ярдәм күрсәтүче зәйлеләрне хөрмәтләделәр. Шәһәр мәдәният йортында узган чарада рәхмәт сүзләре, изге теләкләр бары алар хөрмәтенә яңгырады. Район хакимияте, авыл җирлекләре, эшмәкәрләр, район оешмалары халык белән бергә җыелган ярдәм күләме 72 тоннага җиткән. Сугышчан бердәмлек хәрәкәте җитәкчесе Сергей Хватков хәрбиләр өчен ярдәмне озатуда, илтүдә зур тырышлык күрсәтүчеләрнең берсе. Когда мы встречаемся с ребятами, вот у нас уже 5 поездок было, значит, Донецк, Лисичанск, Луганск, значит, Сватово, Волноваха, значит, все они передают большой привет, значит, большое спасибо говорят, от души, всем передайте привет. Башкарма комитет җитәкчесе Мелгалеев үз чыгышында игелекле эшкә үзеннән өлеш керткән һәркемгә рәхмәтен белдерде. Кто-то помогает деньгами, другие обеспечивают строительными материалами, техникой, инвентарем, одеждой, обувью, продовольственными товарами, всем тем, что необходимо нашим ребятам. Общими силами собрано и довезено свыше 72 тонн гуманитарной помощи на общую сумму около 11 миллионов рублей. Беренче көннән алып хәрбиләр өчен шәһәрдә 5 ярдәм җыю пункты ачылды. Егетләр туган үй җылысын еракта да тойсыннар өчен авыл җирлекләрендәге әби-апалар кулларына кабат бәйләвенәсе тотты. Җылыту мичләре, токмачлар әзерләп окоп шәмнәренә кадәр ясыйлар. Шәһәрдә маскировка шелтерләре пунктлары да гөрләп эшли. Гуманитар ярдәм эшен оештыруда ярдәм күрсәтүче 12 кеше район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Бәйрәм кунакларына энергетик мәдәният йорты артистлары, балалар музыка мәктәбе коллективлары үзләренең матур чыгышларын тәкъдим итте. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.